Связьсыз и акчасыз как бы берничә булмый бу дөньяда. Эшкә дә урнашканда үз кешең булырга тиеш. Чөнки хәзер эшкә дә белмәгән кешең белән белмәгән кешең булмаса алмыйлар. По закону главнее закон, но если судить, ну, по практической стороне жизни, то да, связи, там, коррупция процветает. Ну, без связей тоже можно добиться, но со связями легче этого сделать. Бөтенесе дә мөһим. Акча да, закон да, бәйләнешләр дә. Барысы да мөһим хәзерге заманда. Күп кеше ышанмый законның барлыгына, дөреслегенә, чөнки законны күп кеше белми, шуңа күрә генә дип уйлыйм. Законны белгән кеше аның эшләгәнен аңлый. Большинство людей в России считают, что именно какие-то, ну, связи, какие-то люди помогут им выйти из какой-то сложной ситуации. Ну, конечно же, важен закон в этой жизни. Придумано не для того, чтобы как бы зомбировать людей, а чтобы все были равны. А связи? Ну, конечно, про связи тоже можно сказать многое. Некоторые связи хорошие, некоторые плохие, как бы. Бөтен кешегә дә закон өстенрәк түгел. Андый кешеләр дә бар. Ә бәйләнешләр кемнеңдер бар, ул кемнеңдер юктыр, кемдер аның белән куллана ала, кемдер куллана алмый. Шуның өчен закон бөтен кешегә дә бер үк булырга тиеш. Ну, в принципе, если у тебя есть связи, то ты сможешь лучше устроиться в жизни. Соответственно, у тебя будет много денег. А деньгами на самом-то деле, ну, действительно, можно многое решить. Но я, конечно, не считаю, что это счастье. И вообще я считаю, что если добиваться каких-то больших денег, то делать это самой. Закон. И порядок. Бу дөньяда связьсыз яшәп, яшәп булмый дип уйлыйм. Чөнки бөтен җирдә связь. Эш табыр өчен связь кирәк. Кайдадыр керер өчен шулай ук связь кирәк. Акча.